Укучыларның язгы каникулы ничек уза? Фән олимпиадалары йомгаклары нинди? Мәгариф учреждениеләрендә балаларның иминлеген саклау кагыйдәләре ничек үтәлә? Татарстан радиосының чираттагы турдан-туры эфиры шушы көн үзәк мәсьәләләргә багышланды. Республика мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин шулай ук мәгариф өлкәсендәге агымдагы вазгыятькә бәя бирде, уку елының үзенчәлекләренә тукталды. Радио тыңлаучыларына кызыксындырган, борчыган сорауларга җавап бирде. Студия кунагы безнең дә кайбер сорауларга ачыклык кертте. Илсур Гареевич, хәерле иртә. Хәерле иртә. Укучыларның каникулы ничек оештырылды? Шушы ял вакытында 9-11 сыйныф укучыларының яңадан бер кабат бердәм дәүләт имтиханнарына, төп дәүләт имтиханнарына хәзер мөмкинлекләре бар. Чөнки алар ял белән шушы әзерлекне бергә алып барырга тиешләр. Югары сыйныф укучылары мәктәпләрдә укытучылар тарафыннан, мәктәп җитәкчеләре тарафыннан төрле консультациялар оештырылган. Безнең бит мәктәп системасында укытучылар балалар ял иткәндә дә ял итә алмыйлар. Чөнки аларның педсоветлары, методик семинарлар, үзләренең белемнәрен күтәрү өчен төрле чаралар үткәрелә, фәнни-гамәли конференциялар. Әйтергә кирәк, хәзерге вакытта безнең республикабызның 9 районында язгы чорда, шул исәптә Казанда да мәктәп яны лагерьлары эшләп килә. Анда туклану, балалар белән төрле чаралар үткәрү барысы да каралган. Иң мөһиме балаларның сау-сәламәт булып, яңадан 6 апрельдә безнең республикабыз мәктәпләренә килүен без өметләнеп көтеп калабыз. Быелгы фән олимпиадалары ничек бара? 3нче тапкыр инде онлайн режимда шушы олимпиадага баручы балаларны сәламләп, аларга үзебезнең чын күңелдән, чын йөрәктән чыккан сүзләребезне җиткереп, укытучыларга рәхмәт әйтеп, аларны олимпиадаларга җибәрәбез. Менә информатикадан, химиядан булып үтте олимпиадалар, нәтиҗәләр яхшы. Хәзерге вакытта безнең Татарстанда, Казанда менә без аны 3нче көн ачтык. Тарих буенча олимпиада алып барыла. Россиянең 71 төбәгеннән 297 бала һәм 90 шушы балаларны алып килүче өлкәннәр килделәр. 3 турда үтә олимпиада. Әйтәсем килә, бөтен Россия күләмендә алып барыла торган олимпиадаларның соңгы этабының Казанда үткәрелүе ул безнең өчен зур дәрәҗә. Яңадан 3 олимпиаданың республикада үткәреләсе бар әле. Безнең максат Россия күләмендә шушы позицияны бирмичә, алга таба тагын да яхшырак итеп балаларны әзерләү олимпиадаларга. Бу юнәлешне безнең приоритет юнәлешкә керә. Чөнки Беренчедән, бу безнең субъектларның башлыкларына да критерийлар, шундый критерий бар. Башлыкларның эшчәнлегенә дә йогынты ясый. Бу тагын да яхшырак йогынты ясасын өчен һәм нәтиҗәләр яхшы булсын өчен республика җитәкчелеге Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов шушы балаларга, җиңүчеләргә әйтегендә премия дип әйтсәк тә була, матди яктан ярдәм итү дип әйтсәк тә була. Җиңүчеләр 200 мең алачак, призерлар 100 мең алачак. Бу бик зур бәяләү. Ел укытучысы мөгаллимнәр арасындагы башка төрле конкурслар ничек уза? Бөтен Россия күләмендә үткәрелүче иң зур конкурсларның берсе, ул да булса инде һөнәри конкурс, ел укытучысы конкурсы. Менә безнең 25 мартта гына шушы конкурска йомгак ясалды. Анда җиңүче булып 2нче лицей-интернаттан Казан шәһәреннән Илсур Рөстәм улы Зиһаншин чыкты. Әлбәттә, олимпиадалар белән әгәр дә бәйләсәк, күпмедер өлешен җиңүнең ул менә ничә ел дәвамында тарихтан, җәмгыять белеменнән балаларны хәзерли. Монсы бер. Икенче, шушы менә конкурста катнашучыларның саны да артты быел. Алар, әгәр дә әйтсәк, 16 декабрьдә башланган бу конкурсның беренче этабы мәктәп күләмендә хәзерге көнгә хәтле 800-дән артык укытучы катнашты. Монсы бер. Шуларның иң югары ноктага җитә алганнары, алар безнең 44 укытучы
Демәк, стажлары 3 елдан артык булган, 21 яшь укытучылар стажлары 3 елдан ким булганнар, 65 укытучы көч сынашты. Монсы гомуми алганда, татар теле һәм әдәбияты буенча шулай ук республикабызның 38 районыннан килгән укытучылар, Россиянең 10 төбәгеннән килгән укытучылар, алар барысы да үзләренең һөнәри осталыгын күрсәтеп, чын мәгънәсендә остаз икәнлекләрен яңадан бер кабат дәлили алдылар. Мәгариф учреждениеләрендә иминлекне тәэмин итүдә нәрсәләр эшләнә? Һәр мәктәптә безнең кнопка бар. Әйтергә кирәк, ул әгәр дә нәрсә булса килеп чыга икән, шул кнопка басып, бик тиз генә арада безгә килеп җитәләр мәктәпләргә. Әлбәттә, ул кнопкаларга басып, аларны чакырырга язмасын. Беренчедән, шуңа карамастан без әзер булырга тиешбез. Иң мөһиме, һәр бала, һәр әти, һәр хезмәткәр бик игътибарлы булырга тиеш. Килгән кешегә, киткән кешегә, урамда чыраган кешегә. Шуңа күрә мәктәп ул беренчедән мәктәпне бөтенләй ябып, зур-зур кыймалар белән әйләндереп алып, бөтенләй анда кирми торган итсәк, ул безнең җәмгыятьтән аерылу ансы да бик шап бетмәгел, бит ябылып бетеп булмый. Чөнки аннан чыгалар, урамга чыгалар. Гомумән куркынычсызлык проблемалар алар җитәрлек. Шуңа карамастан без барыбыз да бу эшне алып барырга тиешбез. Илсур Гәрәевич, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт.